Һәрвакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Җәйнең икенче аена нокта куеп, бу атна лидерларын билгеләр вакыт җитте. Кемнәр алар? Атнаның иң популяр башкаручылары, җырлары. Алда 15 позиция. Бу музыкаль кайма хит-парады. Без башлыйбыз. Хит-парадны башлап җибәрү вазыйфасын без Лилия Хаснуловага тапшырабыз. Эстрадага әле күптән түгел генә килеп кергән яшь башкаручы инде клип төшерергә дә өлгергән. Һәм әлеге клипның премьерасын хәзер үк игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Кышларның ак буран бүләге шатнама суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем күренә матурлык гүзәллек язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем. Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы йөрәкне җылытып өлгермәй язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем. Һәр фасыл үз төсле, үз исле, һәр фасыл наслардан торадыр янымда син булсаң сөйгән яр кошларны уздырып буладыр язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем язларның исе дә төсе дә сөюдән торганын белмәдем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем бар дөньям чәчкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем. Бу атна хит-парадка өстәлгән тагын бер җырчы Иркә. Иркәнең Сыналган мәхәббәтем җырына төшерелгән клибын күрдегез микән әле? Клип үзе юмористик форматта. Төп рольдә Иркәнең ире ролендә Мунча ташы театры актеры Әнфис Калимуллин. Ә клип ахырында сез кулына себерке тотып, иренең сөяркәсе артыннан чабучы Иркәне дә күрә аласыз. Хәзер үк карап китик. Хит-парадның 14 урыны Иркәдә. Мөдәрис! аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Кирәк түгел минут саен яратам дип әйтүең, мөһим яратуың белән мине хөрмәт итүең, мине хөрмәт итүең. Ике алма, ике гөл, ике аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Гаепле булган чак була, сабыр кеше табасың. Шелтәле ят карашлардан мине саклап каласың, мине саклап каласың. Ике алма, ике гөл, ике аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Ике алма, ике гөл, ике аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Ясаган адымнарыңда миңа мөнәсәбәтең, чын яратуың билгесе, сыналган мәхәббәтең, сыналган мәхәббәтең. Ике алма, ике гөл, ике аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Ике алма, ике гөл, ике аккошымны, бәлеккә аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине, җаным, ярат. Ярат мине, җаным, ярат. Син нигә буласың? Обязательно. Хит-парадның 13 урынында Миниханов Продакшн төшергән клип. Нәрсә генә дисәгез дә, татар эстрадасында уйланылган, затлы, кыйбатлы клип төшерүчеләр сирәк. Ә Салават Миниханов нәкъ шундый затлы клип төшерүчеләрдән. Миниханов һәм Гүзәлемнең хит-парадтагы Ай-яй-яй җырына төшерелгән клипларын кыйбатлылар рәтенә кертеп карап булмый. Ләкин иң мөһиме клипның идеясы, эчтәлеге бар һәм төп рольне башкарган әби-бабаң үзләре генә дә ни тора. Сүз Салават Миниханов һәм Гүзәлеме. Иртән ачсам күзем, белмим ничек түзим, кабатлана үткән көннәрем. Шул ук савыт-саба юмаган кер кайдан, нигә кирәк миңа бу бәла? Әллә син дә мине уйнап йөри диеп, тикшерәсең көндә эшемне. Арып өйгә кайтам, чәй дә кайнамаган, эштә бүре улый юк чама. Ай-яй-яй-яй, ничек яшәрбез болай? Ай-яй-яй-яй, ялгыз яшәве кулай. Ай-яй-яй-яй, ничек яшәрбез болай? Ай-яй-яй-яй, ялгыз яшәве кулай. Бер карасак уйлап, риза булып сайлап, кавыштык без иркәм туй ясап. Шуның өчен җаным тормыш ямен татып, бергә яшәү кирәк ут янып. Ай-яй-яй-яй, мәңгегә бергә шулай. Ай-яй-яй-яй, яшәргә язсын Ходай. Ай-яй-яй-яй, мәңгегә бергә шулай. Ай-яй-яй-яй, яшәргә язсын Ходай. 12 позиция биредә безне Ландыш Нигъмәтҗанова каршы ала. Хәтерләсәгез, Ландышның соңгы клибы Биклә мине җырына төшерелгән иде. Һәм Ландыш анда Америка полицейскийлары ролендәрәк иде. Клип чыкканга бер ел үтте, Нигъмәтҗановдан премьера күренми, ләкин әлегә күренми. Ә менә август башында Ландыш Оныта алмый йөрәк җырына клип төшерә башлаячак. Һәм әлеге клипта Нигъмәтҗанованың ире, экс-җырчы Фәрит Таишев та төшер диеп планлаштырыла. Клипның премьерасын сез, әлбәттә, музыкаль койма хит-парадыннан беренчеләрдән булып күрерсез. Ә әлегә әйдәгез Ландышны 12 урында җырлатып алыйк. Юк, юк дидем, кагылма күңелем кылына. Ничекләр түзем соң, йөрәк бит сагына. Елмаеп көлүе, сөйкемле бу күзең. Төзә баттың, туп-туры йөрәгемә сөю угы. Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын. Төзә баттың, туп-туры йөрәгемә сөю угы. Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең колы. Син, син мине үзеңә караттың, яраттың. Мин сиңа сөйгәнем өзелеп җанаттым. Ягымлы карашың, чуалта уйларым. Төзә баттың, туп-туры йөрәгемә сөю угы. Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын. Төзә баттың, туп-туры йөрәгемә сөю угы. Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең колы. Шулай бит, дуслар? Хит-парадның беренче унлыгына якынлашабыз. 11 позициядә Алимә Сафина. Бу яшь башкаручының әлегә кадәр бер генә клибы да юк иде. Ләкин августта Алимә сезгә Әниле йорт җырына төшерелгән клибының премьерасын тәкъдим итәчәк. Съемкалар тәмамланган, инде монтаж эшләре бара. Ә хит-парадта исә Алимә Сафина инде 3нче атнасын рәттән Урман күле дип җырлавын дәвам итә. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Урман күле түгәрәк, килик җаныем бергәләп, сөюне сүз белән генә бетерә алмам сөйләп. Урманнары, күлләре, алан тулы гөлләре, кемнең генә шуны күреп хушланмас күңелләре. Хисләр ул гүя урман, керсең адаша торган. Син ул мине гашыйк итеп, ихластан яраттырган, үзеңә караттырган. Урманнарда йөрербез, күлендә су керербез. Гомергә без бергә дигән вәгъдәләрне бирербез. Урманнары, күлләре, алан тулы гөлләре, кемнең генә шуны күреп хушланмас күңелләре. Хисләр ул гүя урман, керсең адаша торган. Син ул мине гашыйк итеп, хит-парадның беренче унлыгын көчле тавышлы җырчы Ришат Фазлыәхмәтов башлап җибәрер. Күреп ишетеп торасыз, Ришатның яңа җырлары чыга тора, ләкин клиплар күренми. Татар эстрадасында бит ничек, кайбер җырчылар җырларын яздыртырга өлгерми, шундук клип төшерә башлый. Яисә киресенчә, ничә дистә еллар җырлап та нибары бер-ике клип төшерүчеләр бар. Бу нәрсәдән тора соң? Әлбәттә, иң беренче чиратта җырчының холкы. Ә нәрсәгә соң миңа клип дип уйлаучылар да бар. Икенчедән, матди хәл. Клип төшерү арзанга төшми. Бер клипның бәясе кимендә 50-60 меңнән башлана. Ә инде тиешле режиссер, сценаристлар, профессионаллар командасы белән төшерелгән клипның бәясе хәтта берәр миллионга да җитәргә мөмкин. Менә шулай исәп-хисаплардан Ришат Фазлыәхмәтовның җырына күчик. Көткәнсеңдер, әткәй диеп моңлана ул хит-парадта. Көткәнсеңдер, әткәй, кайта алмадым. Читтә йөртте язмыш юллары. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән саен акыл керә. Еш керәсең әткәй төшләремә. Сагышларың тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнгә. Кайткан саен безне каршы ала, өй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбыз да, кирәк чакта җитми киңәше. Еллар үткән саен акыл керә. Еш керәсең әткәй төшләремә. Сагышларың тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнгә. Ә хит-парадның 9-нчы урынында Эльмира Сөләйманова. Ибрайлылар балан дип моңлана. Ни өчен ибрайлылар дим? Чөнки хәтерләсәгез, бер ара Иркә үзенең әнисе белән балан дип җырлап алган иде. Ә хәзер менә Эльмира Сөләйманова балан ачы шул балам дип өзгәләнә. Бу ике җырчы да Ибрайдан. Иркә Аксубай районы Иске Ибрайдан, ә Эльмираның әнисе Яңа Ибрайдан. Авыллары бер булса да, җырлары төрле. Үзегез тыңлап карагыз. Эльмира Сөләйманова бу атнада 9-нчы. Түрендәге баланны кисмә ярамас балам, язмышыңа кагылмасын балан ачысы балам, балакаем, балан ашы ашама бергезеп, ашы баламның тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Балакаем, балан ашы ашама бергезеп, ашы баламның тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Озакламас карлар явар, җыятыр баланын. Язмыш юлы якты булсын, эй Ходаем, баламның. Балакаем, балан ашы ашама бергезеп, ашы баланың тәмнәре Чыгышның 8 урынында шулай ук моңсулы. Ирләр елый сүзсез дип җырлаучы Роза Мустафиевага чират. Тормышында бик күп авырлыклар күргән бу ханым үзе дә бик нечкә күңелле һәм еш елый икән. Күңелемә тисәләр, авыр алсам, шундук елыйм да җибәрәм дип сөйли ул. Шулай ук аның тыңлаучылар арасында синең клибыңны караганнан соң, синең җырыңны тыңлаганнан соң үкси-үкси еладык дип шалтыратучылар һәм язучылар да байтак икән. Тыңлап китик. Әгәр инде ирләр елый икән, саран яшен күздән тамызып, юатмагыз, зинһар китегез сез, үзен генә ялгыз калдырып. Ирләр елый сүзсез үз эчендә, сез аларга бер үк тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Ирләр елый сүзсез үз эчендә, сез аларга бер үк тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Яратмыйлар алар күз яшьләрен, көчсезлеккә аны саныйлар. Юатулар килә яратудан, шуны бер дә аңлый алмыйлар. Ирләр елый сүзсез үз эчендә, сез аларга бер үк тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Ә хәзер әйдәгез елмаеп алыйк. Алдагы җыр бик позитив, барыбызга да көч өсти торган, өмет бирә торган хыяллар турында. Башкаручысы да чибәр генә кыз. Кадрда аның озын көдрә чәчләре, зифа буй-сыны һәм искиткеч табигать күренешләре. Позитив. Динә Вәлиева «Хыялларым» исемле җыры белән музыкаль кайма хит парадының 7 позициясенә урнаша. Карыйбыз. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә мең-мең сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Музыкаль кайма хит парадының 6 урынын алып торучы җырчы Илназ Бах. Илназ Бах менә инде ничә атналар рәттән туганнарына мәдхия җырлавын дәвам итә. Һәм чынлыкта да ул туганнары белән бик дустанә, яхшы мөнәсәбәттә яшәүләре турында әйтә. Баһаветдиновлар гаиләсендә 3 бер туган икән. Олы абыйлары Алмаз. Ул Бөреле совхозында эшли. Аннары уртанчы абыйлары Нияз, ул Нәфис компаниясендә инженер. Һәм инде төпчекләре Илназ, Илназ Бах, ул җырлый. Бу атнада Илназ хит-парадның 6 позициясендә җырлар. Син минем туганым, мин синең туганың, без туганнар бер үк нәселдә. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген кыя, җимерелә кыя, туган яши һәрчак йөрәктә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Беренче бишлекне ачып җибәрүче җырчы кыз Эльмира Нәгыймова. Эльмира быел кышын да, көзен дә пассиврак үткәрде дияргә була. Концертларда сирәк кенә чыгыш ясады, радио, телевидениедә артык җырламады һәм болар барысы да аның икенче тапкыр әни булуы белән бәйле. Ләкин сентябрьдә Нәгыймова кабаттан үз позицияләренә әйләнеп кайтырга тели. Эльмира Исәнме бәхетем дип исемләнгән өр-яңа җыр яздырган. Һәм тиздән сез әлеге лирик музыкаль композицияне радиодан ишетерсез. Ә инде Эльмираның үзен татарча солянка концертларында күрерсез. Әлегә әйдәгез хит-парадтагы җырын тыңлау белән чикләнеп торыйк. Беренче бишлекне нәкъ менә Нәгыймова башлап җибәрер. Чын күңелдән сөйгән яралар алмаша алтын балдак, алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак, алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак, алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде, гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине, алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде, гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түп-түгәрәк, очы да шиге дә юк, сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк, сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк, алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде, гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине, алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде, гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Беренче өчлеккә әздән генә эләкми калган җырчы егет Рамил Әйметдинов. Ә беләсезме нәрсә? Бик нык хисләнеп, авылыма кайттым дип җырлаучы Рамил үзе авыл егете түгел икән бит. Ул Ульян шәһәрендә туып үскән. Ә менә җыры әниләренә багышлана. Айметдиновның әти-әнисе Чүпрәле районы Иске Задур авылыннан икән. Иске Задур, сез безне ишетәсезме? Күрәсезме? Сезгә Айметдиновтан зур сәлам. Һәм әлеге авылга багышланган җырны да куеп җибәрик. Кайттым әле туган авылыма, Искә алып мәктәп елларын, Саф хисләргә тулы балачакның Шаянлыгы үткән юлларны, Саф хисләргә тулы балачакның Шаянлыгы үткән юлларны. Кайттым әле, сагынып кайттым әле, Көтәм мине бөдрә юкәләр, Бал кортлары, кунган чәчәкләре, Хуш исләрең сибеп иркәләр. Кайттым әле туган сукмакларга, Миләүшәләр чәчәк атканда. Ә менә Дилия Әхмәтшина исемле җырчы кызыбыз бер ел эчендә 2 клип төшергән. Чын сөю һәм Сөярмен җырына. Хит-парадта да аның шушы Сөярмен җырына төшерелгән клибын күрсәтербез. Дилия бик иҗади кеше, ул үзенең клипларына сценарийларны үзе яза. Клип төшерәсе урынны, ягъни дислокацияне да үзе сайлый икән. Ә Әхмәтшинаның хыялындагы клибы кайчан да булса Европага барып шунда төшерү. Ну, ләкин инде монысы гомумән башка тема, башка бюджет. Шуңа күрә без кире хит-парадка әйләнеп кайтыйк та Дилиянең Сөярмен җырына төшерелгән клибын карап китик. Сиздермичә йөрмә хисләреңне, күңелен яратса түземсез. Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез. Алдама җаныңны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Киткәннән мин дә хаталанмам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Бәйлә миңа сөю хисләреңне дә бөюче йөрәк ярасын. Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын. Алдама җаныңны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Типкәннән мин дә хаталанмам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Музыкаль кайма хит-парадының икенче урыны. Ә икенче урында Дамир Зиннатуллин. Яшь кенә башкаручы Дамирның хыялындагы клибы Мальдив утрауларына барып, шул утрауның кайнар комына ятып, океанында коена-коена клип төшерү. Ләкин шуның белән шул түгел әле. Аның янында чибәркәй, рус шоу-бизнесы вәкиле Нюша да булырга тиеш. Вәт хыял Зиннәтуллинда, әйме? Ә бәлки максаттыр? Нәрсә дип әйтик? Дамир бүгеннән акча җыя башла. Күп итеп акча җыя башла. Син дип йокыдан уянам, син дип үтә көнемдә. Сандугач җырыннан откан матур сүзләре телемдә. Моң чишмәсе күңелемнең, моң чишмәсе җырымның. Син ул якты маягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң чишмәсе күңелемнең, моң чишмәсе җырымның. Син ул якты маягыдыр, минем бәхет ярымның. Син булганда пар канатлар, гүя минем иңемдә. Кояшым булып балкыйсың, тормышымның күгендә. Моң чишмәсе күңелемнең, моң чишмәсе җырымның. Син ул якты маягыдыр, минем бәхет ярымның. Моң чишмәсе күңелемнең, моң чишмәсе җырымның. Син ул якты маягыдыр, минем бәхет ярымның. Һәм ниһаять беренче урын абсолют хит «Яратмый калалмассың» җыры. Татар радиосы студиясендә төшерелгән әлеге җыры белән Регина Тимербулатова музыкаль койма хит-парадының беренче урынына менеп җитә алды. Котлыйбыз һәм клибын хәзер үк куеп җибәрәбез. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә йөрер дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Күзләремә кара әле, сөю тора түгеле. Берәүне дә ярата алмам, сине яраткан кебек. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Эзләмәдән, күзләмәдә миндәйне таба алмассың. Дөньяда берәү генә мин, яратмый кала алмассың. Бу атнага музыкаль койма хит-парады шуның белән тәмам. Һәр атна безнең тормышыбызга, эшебезгә, хит-парадка яңа үзгәрешләр алып килә. Яхшы үзгәрешләр булсын. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Исән сау булыйк.